Казан, Казан, нурлы Казан, моңлы Казан, әйтә азан. Килдек. Йөрибез. Рафик хәзрәт Бадамшин белән. Ничек хәлләрегез, Рафик абый? Ярар. Кулыгызда шундый матур кейслар тоткансыз, әлхәмдүлилләһ. Кая барабыз хәзер? Мәчеткә кереп, илә намазын укып чыгыйк. Бу бит Казан бит ул инде татарның столицасы. Ватаным. Әлхәм, ватаным, Татарстаным. Машалла. Менә күпме турист монда, күпме халык йөри монда. Искиткеч, искиткеч. Әле ул булыр шулай. Танышлар да килеп чыгар эшкә кергәчтен. Казанның Кремльнең эчке ягының бималарын күрсәт. Бойницалар. Менә. Кайда? Менә, кара. Ага, ага. Болар бойница атала, да? Ә, анда пушкалар куеп атканнар да шул тишекләрдән. Өстә бит атлар белән йөреп. Э, өстә ат белән йөртегән урыннар булган. Менә шушы кара инде ул асфальт кебек хәзер юл. Тегеләр бойница дигән Рафик әйтә, ул күбрәк белә. Менә шушылай. Яхшы. Рәхмәт, Рафик хәзрәт. Экскурсиягез.